Галиаскер Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында 13 июньгә кадәр төрки халыкларының 15-нче Нәүрүз халыкара театр фестивале уза. Фестиваль программасында Татарстан, Казакстан, Кыргызстан, Азербайҗан, Төркмәнстан, Үзбәкстан, Таҗикстан һәм Россиянең милли республикаларыннан 23 театр катнаша. Тулырак алдагы язмада. 15-нче Нәүрүз фестивале спектакльләре Казанның 6 театраль мәйданында тәкъдим ителә. Камал театрының зур һәм кече заллары, Әкият Курчак театрының зур һәм кече заллары, Тинчурин театры, Кариев исемендәге театр. Спектакльләр шулай ук Кабан күле яры буенда да уйналачак. Шушы һәм башка оештыру мәсьәләләр турында зур сөйләшү булып узды. Нәүрүз театрда элемтәләрне ныгыту һәм Россия Федерациясе һәм чит илләрнең төрки һәм башка халыкларының театр мәдәниятен үзара баету максаты белән уздырыла. Беренче тапкыр Нәүрүз фестивале 1989 елда Алматы ССР театр эшлекләре берлеге карары белән үткәрелә. Фестиваль хәзерге вакытта халыкара статуска ия булды һәм Казанда 4 елга бер тапкыр уздырыла иде. 2009 елдан башлап фестиваль 2 елга бер тапкыр үткәрелә. 2010 елдан башлап фестиваль гидасы астында Нәүрүз халыкара театр белем бирү форумы да уза. Форум кысаларында актерлык һәм режиссерлык осталыгы, театр белеме һәм театр сәнгате өлкәсендә менеджмент буенча семинарлар һәм мастер-класслар үткәрелә. Хуҗа Насретдин белән кече сәхнәдә театр наций Бекмамбетовның эшен без карадык бөтенебез. Хуҗа Насретдин ул инде төрки халыкларының берләштерә торган персонаж. Чувашидан бик кызыклы гына спектакль булачак минемчә. Шинель, Гогольның Шинель. Сибайдан бик бәләкәй генә балалар өчен театр. Шулай бик кызыклы гына концертно-театральное объединение даже республики. Это даже и не театр. Но вот мы посмотрели, и нам показалось это интересным. Я впервые в Казань летел 2 дня по 5 городам. Теперь я понял, какая у нас Россия огромная. Мин Казанда беренче тапкыр 5 шәһәр аша 2 көн килдем. Дөрестән дә Россиянең шуның кадәр зур булуына тагын бер тапкыр инандым. Әлбәттә, Нәүрүз бәйрәменә килүебезне юллар ераклыгы гына туктатмый. Чын күңелдән рәхмәт оештыручыларга, безне чакыруыгызга. Татарстан тамашачылары безнең хезмәтебезгә чын бәя бирерләр диясем килә. Төрки халыклар театрларын берләштерә торган бу мәдәни чара узган ел билгеле сәбәпләр аркасында онлайн форматта үткән иде. Быел исә бар да уйланылганча булачак. Әйтеп үтәргә кирәк, ел сайын фестиваль берәр республикага багышлана. Узганы Башкортстан театрларына багышланган иде. Быел исә театраль вакыйга Себердә иҗат итүче төрки театрларга багышлана. Фестивальдә Хакасиядан 2 коллектив, Алтай һәм Тывадан артистлар килүе көтелә. Гомумән алганда 500-дән артык катнашучы булачак. Фаннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.